Декабрь ахыры bir яктан һәр оешмада диярлек еллык нәтиҗәләр чыгарыла торган киерен көчер булса, икенче яктан эшләгән эшкә җитәкчеләрнең хәер хаклыгын тоеп әҗерен алу вакыты. Татмедиада журналистлар белән узган очрашу да шул рәвешчә узды. Татарстан Республикасы президенты аппараты җитәкчесе Әзгат Сәфәров татар телле гамәви чаралар вәкилләре белән аралашып, аларны борчыган сорауларны тыңлады. Ниятlerimiz ortak, телебез чәчәк атсын, билетебез чәчәк атсын, илебез имен булсын. Башлап чыгыш ясаган Илфат Фәйзрахманов тираж Россия күләм почта хезмәтендәге җитешсезлекләр, почта ташучыларның күпләп эштән китүе һәм газетада эшләрлек талантлы кызлар, егетләр юклыгын үз тәҗрибәсе аша аңлатты. Әлеге көнүзәк мәсьәләләрне хәл итү ысуллары да аралашу барышында исәпкә алынды. Төпле тәкъдимнәр аеруча шәхси матбугат мөхәррирләре тарафыннан әйтелде. Кадрлар мәсьәләсен хәл итүне Татмедиа акционерлар җәмгыяте генераль директоры Шамил Садыйков җитәкчелегендәге гамәли журналистлар үз өстенә алган. Билгеле инде әле студентларның һөнәри осталыгына нәтиҗә ясарга иртәрәк. Моны тавышсыз видеороликта дәлилләде. КФУда журналистлар әзерләүче кафедра ачылганга тиздән 60 ел тула үзе. Әлбәттә, күп еллык тәҗрибәгә таянып эшләү нәтиҗәлерәк. Беренче курста гына укуга карамастан Рүзәл Шәрипов, Искәндәр Гыймалдинов үзләрен сәләтле хәбәрче буларак танытырга өлгерде ди очрашуда катнашкан Васил Гарифуллин. Аның фикеренчә, милли журналистлар әзерләүнең Татарстанда максатчан программасы булырга тиеш. Булай теге сөйләшәбез дә онытабыз, сөйләшәбез дә таралабыз. Алай гына эш алга таба бармаячак әлбәттә. Шундый максатчан программа, аның финанс ягы да булырга тиеш. Çünkü Tatarstan için jurnalist kadrlarını әзерләү турында Мәскәү кайгыртмаячак, федераль бюджет та кайгыртмаячак. Аны Татарстан бюджеты аша якларга кирәк һәм максатчан кадрларны Татарстан үз хисабына укытырга тиеш. Андый тәҗрибә бар, безнең кайбер редакциялар укыта үз хисапларына, Татмедиа аша укучыбызның студентларыбыз бар. Менә бу традицияны дәвам итеп, шушы максатчан программа булдырып, ул бәлки 5 еллык, 10 еллык ул вакытта без Татарстан мәгълүмат чаралары өчен журналистлар әзерләй алачакбыз. Шушы кадрлар кытлыгы мәсьәләсе журналистларның хезмәт хакы, гонорарларның аз булуы белән дә бәйле. Очрашуда бу хакта җан авазы буларак Сөмбел Таишева җиткерде. Бу четерекле мәсьәлә өлешчә хәл ителә башлады дип белдерде Әсхәт Сәфәров. Мотор үзде бик дөрес сораулар куйдылар. Хезмәт хакы буенча да татар телендә яза торган журналистлар да азай турында аларны каян аларга проблемаларны беләбез. Безнең хезмәт ягыннан нинди чаллар күрергә дип сөйләштек. Киңәшле эш таркалмый диләр. Шушылай журналистларны борчыган мәсьәләләрне уртага салып сөйләшү дә кирәк. Дөнья үзгәреп килә. Һәм беренчедән теге бик алга барып булмаса да артка китмәскә. Шуңа бергә килешеп, сөйләшеп, шу эштә булган проблемаларны хәл итеп барырга һәм көчтән килгән булса алга да барырга кирәк. Үстерергә безнең татар матбугатын басмаларны, аның проблемалары күбәйеп бара. Шуңа бу очрашулар кирәк. Эшлекле очрашу ахырында татар телле масса күләм мәгълүмат чараларын үстерүгә зур өлеш керткән журналистларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.